Dostlar сәлам, хәерле мин көннәр. Дөресен әйткәндә, миңа сездән ярдәм кирәк иде. Алла бирса, без яңа клип төшерергә дип уйлыйбыз, ләкин кайсы җырга икәнен белмибез. Хәзер мин сезгә 3 җыр тәкъдим итәчәкмен. Шуларны тыңлап чыгыгыз һәм үз комментарийларыгызны язып калдырыгыз әле. Зинһар. Беренче җыр. Үпкәләдем сиңа дисең үпкәләмә, йөрәгемә салкын сулар сипкәләмә, күзләремә карап, күңелемне аңлап, үпкәләмә җаным миңа үпкәләмә. Икенче җыр. Була син сабыр сабырлыкны, сарылдым диләр төбендә. Sabırlıklar sıra düze bilsen, Kılır gülün zulmaz bugün de. Һәм өченче җыр. Ey şul yaşlık digenlerini bulsa idi uzak sözü, Nige ul şaba şulay yıllar aşa yıllar uzı. Өчесе дә өч төрле, сайлауы бик авыр, ләкин мин сезгә ышанам. Алдан бик зур рәхмәт сезгә.